Борын заманда bir ир белән bir хатын яшәгән. Аларның 5 уллары булган. Бердән-бер көнне әтиләре яуга киткән. Киткән дә яу кырында ятып калган. Ялгыз ана 5 малаен да үзе генә үстергән. Еллар уза торган. Бердән-бер көнне аналары улларын үз янына чакырып алган. Улларым, мин сезне үстердем, инде үз көнегезне үзегез күрегез. Без үз көнебезне үзебез күрер идек тә, акчабыз юк. Син безгә берәр генә бертек алтын бир инде. Алтын бирәм, бер бертек түгел, 1000 бертек. Тик ул алтыннарны әтиегез җыеп куйган иде. Аны үзегез эзләп табыгыз. Табабыз. Әнә, 2 тауны күрәсезме? Алар арасындагы киң басуны? Менә шул басуга әтиегез алтын бөртекләрен яшергән. Иренмәгез, басуның җирен казыгыз һәм табарсыз. 5 егет басу җирен сукалап чыкканнар. Тырма белән тырмалаганнар. Әмма бер бертек тә алтын тапмаганнар. Күңелсезләнеп, әниләре янына кайтканнар. Бер генә бертек тә алтын тапмадык, әни. Борчылмагыз, улларым, табарсыз сез ул алтыннарны. Әнә, бурадагы бодайны илтеп чәчегез шул җиргә. Көз көне бодайны ургач, камылын йолкырсыз, тамырларына алтын бөртекләре эләгеп чыгар. Бодай мул булып уңгач, әниләре улларына булай дия. Китерегез миңа үзегез иккән игенне. Әтиегезнең җиргә күмгән бөртекләре менә шулар инде, улларым. Сез аларны таптыгыз. Инде хәзер үзегез көн итә аласыз. Егетләр бер-берсенә карап елмайганнар, әниләрен кочаклап алганнар. Алар әниләренең үзләрен эшкә өйрәтүен аңлаганнар. Безгә тырышлык һәм хезмәт бәхеткә юл дип әйтергә генә кала.